килгенде биздин сертификацияланган 400'den артык түрлүү уюшма жашап келет. Шунун 30-га якыны Татарстаныбызда. Андан соң инде ушу Волга, Урал региондарында, Москва, Петербург һәм Сибирь якларында, андан соң инде Кавказ региондарында да бүгүнкү көндө төрлө юнәлештә һәм төрле размерда булган күбрәк кече һәм урта эшмәкәрләр хәләл индустриясын бүген торгызуда эшлиләр. 400 компания Россия өчен әлбәттә ул зур сан түгел. Без инде мөселманнарның санын бүгенге көндә Россия Федерациясында 30 миллионга якын дип саныйбыз. Шуңа күрә бу чынлап та бик зур базар дип санала. Әгәр менә Малайзияны алсак та, ул бүтән населениесе, бүтән халкы 28 миллион гына. Безнең зур мөселман илләреннән Индонезия 280 миллион. Андан соң Индияда шул чама 250 миллион. Экспортка килгәндә кичкенә һәм урта эшмәкәрлек өчен бик кыен, чөнки үзебезнең продукцияны чыгарырга теләгәндә ул сертификациялар үтәргә тиеш. Ул межправ комиссиялары эшләп үтә, андан соң сертификацияны пассивга сатырга телисен шул ил сертификацияны үткәрә, аның өчен миллионнардан акчалар кирәк. Шушы процессларны жеңілдетер өчен бүгінгі көндә Россия экспорт үзәге дигән шундый оешма Нижекомбанк астында юк, хәзер инде аерым булып тора. Әле генә менә Каринки ул сөйләде микән турында Российский экспорт центр. Алар бүгенге көндә чит илгә төрле выставкаларга чыкканда 50%-ка хәтлек чыгымнарны каплыйлар. Шушы әле бер генә шундый адымнар, беренче адымнар. Сыйфатка килгәндә без халыкара дәрәҗәгә үз продукцияны күбесенчә әле җиткермәдек. Менә хакыйкать уйнына Дубайда Галфуд дигән иң зур выставкалардан үтеп китте. Анда без теге елны беренче иттереп Россиядән катнашкан идек. Бу ел инде саннары күбрәк, ләкин менә чит ил җитештерүчеләрнең сыйфаты белән, аларның упаковкалары белән, аларның ничек үз продукцияларын күрсәтә белүләре белән караганда, әлбәттә без әле ике программалардан артарак. Город Саратов, Саратовская область. Яруллина Асия Зарифовна. Предприниматель с 2000 года по изготовлению и производству хлебобулочных изделий. Плюс ко всему еще председатель Всемирного конгресса татар по Саратовской области, по Союзу женщин. Предпринимательской деятельностью занимаюсь уже с 2000 года. Содержу 8 человек рабочих и арендую помещение, где находится мое оборудование, в пределах 1,5 миллиона оборудования. Выпускаю продукцию, хлебобулочные изделия, в том числе хлеб, булочки, пирожки, пирожные. Такая вот мелкая продукция. И как бы реализуем ее на месте, сеть магазинов, и предлагаем внутри города магазинчикам маленьким. В сеть магнитов мы, конечно, не можем войти, потому что это очень громадная сеть, и мелкий бизнес немножко хромает в этом плане. Хотелось бы, чтобы моя продукция, так как я сама инженер-технолог предприятия общественного питания, закончила Плехановский институт народного хозяйства города Москвы, хотела бы выпускать продукцию, именно свою продукцию, которая бы могла рекламироваться в других регионах, которая была бы конкурентоспособной. Моя продукция с учетом татарских таких названий, как Ачпачмак, Перемяч, Беляши и тому подобное. Хотелось бы свою продукцию предлагать в другие регионы. Зайнулла Файзуллин, Башкортстанның Стәрлебаш районынан, Стәрлебаш авылынан. Авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы рәисе булып эшлим. Бу җыен Татарстанда үткән җыен. Миңа күп танышлар белән танышырга ярдәм итте. Күп яңалыклар белдем.
келешекте де шушы жыйыннар тагында болсын деп уйлыйм.